Эфирден алқылар вақты студияда Олсунуриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Мәңгілік утқа yüzлеген шешеклер. Дұшманнан яқлаған қахарманнар алдында баш иябіз. Хәзер инде бабай да исән түгел, ләкин бүтін сөйләгән сүзләре менә шы минем истәлек булып күңелдә утыра. Мин аны үземнең балаларга сөйлим. Үземнең бәләкәй балаларны шунда алып килеп күрсәтәм. Сигез меңнән артыгы яу кырында ятып калган. Ознакай халкыда тынычлык бүләк итүчләрне зур ихтирам белән искә алды. Безнең бабай менә 41-нче елны сугышка кергән дә 43-нче елны уже без вести пропавший. Хәрби ретро-техника күргәзмәләре, концерт, кыр хатлары, тематик экспозицияләр. Җиңү көне уңаеннан калабызда төрле чаралар үтте. Үзләренең яшьлекләрен сагынып, исләренә төшереп, фотога төшеп, безнең белән сөйләшеп чыгып китәләр. Илебез халкы тарих битләрендә иң истәлекле, кадерле вакыйга Бөек Ватан сугышында җиңү көнен билгеләп үтте. Быел өметләр акланган, күз яшьләре белән сугырылган җиңү алып килгән язны 80нче тапкыр каршы алдык. Әлбәттә, ул тантана һәр вакыттагыча мәңгелек утка чәчәкләр салудан башланып китте. Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар, сугыштан кайтып илебезне тергезүчеләр, әлбәттә инде сугыш чоры балалары, тыл хезмәтчәннәре. Шәһәребезнең мәдәният һәм ял паркы территориясендә урнашкан мәңгелек ут мемориалы әнә шушы фидакарларның барысын да берләштерә. Бүген биредә иртәдән бирле шушындый аеруча моңсу һәм сагышлы тынлык. Шушы тынлыкта бөек җиңү көнен якын иткән һәрберсен искә алу өчен бирегә халык агыла. Балалар һәм әти-әниләр, иҗтимагый оешмалар, уку йортлары, хезмәт коллективлары, мәңгелек ут мемориалына килгән һәркемнең искә алыр кешесе сөйләр сүзләре бар. Минем бабай Азнакай районы Метрай авылында туган. Аның әтисе сугышта катнашкан булган, сугышта катнашып, сугыш кырларында үлеп калган. Бабай әтисе турында һәр вакыт миңа сөйлидер, үзе гармон алып уйнаган вакытта әтисенең җырларын җырлап, әтисе җырлаган җырларын исенә төшереп, әтисе нинди эшләр эшләгән, кайсы якларда эшләгән, ул водитель булып эшләгән үз вакытында, ничек сугышка киткән һәм ничек хәбәр килгәнен шуны бөтенләй бергә сөйли һәм ул күңелдә калды. Хәзер инде бабай да исән түгел, ләкин бүтән сөйләгән сүзләре менә шы минем истәлек булып күңелдә утыра. Мин аны үземнең балаларга сөйлим. Үземнең бәләкәй балаларны шунда алып килеп күрсәтәм. Әлмәт пассажир автотранспорты җитештерү берләшмәсе бу иртәдә шулай ук мәңгелек ут янына җыелды. Заманында сугыш елларын узган каһарманнар әлеге оешманың нигезен тәшкил иткән. Биредә бүген хезмәт куючыларның да сугышны узган яки тылда хезмәт куйган якыннары бар. Ирек Хәниф улы Салихов берләшмәдә 46 ел эшләгән. Аның әтисе сугыш ветераны. Фронт сызыгында ул үз сәламәтлеген калдырып кайткан. Кыска гомерендә дәвамчылар калдырырга да өлгергән. Аның фамилиясе каһарман турында хатирәләр улларында һәм онук-онукчаларында дәвам итә. 41 елны сугышка алды. Сугышанырга Австриядә 43 елны тамамлана. 45 елда кайта, ширләгән була, озак яшәми. 18 ел сугыштан соң 18 ел яшәп, 63 елны вафат була. Без әнидә 4 бала калабыз. Хәзер вакытта миңа 73 яшь. Мин инде сугыштан соң туган була. Әтисе страу Ondan kişiye indi. Илебездә беренче мәңгелек утны 1957 елда Ленинградта, Марс кырында кабызалар. Шуннан бирле ул һәлак булган сугышчыларны искә алу символына әверелә. Вакытлар узу белән аның ялкынын төрле шәһәрләрдә яңа мемориаллар кабызу өчен дә файдаланганнар. Һәм бүген Россиядә мондый мемориалларның саны 3600-дән артып китә. Әлбәттә, мәңгелек ут ярты гасыр дәвамында ватан өчен гомерләрен биргән кешеләрнең батырлыгын искә төшереп тора.
Тантананың төп өлеше Ленин мәйданында дәвам итте. Шулай итеп әлмәтлеләр Мәскәүдәге җиңү парадына кушылды. И как наследники победителей отмечаем праздник 9 мая как родной, как самый главный для страны, для всего народа, для каждой семьи, для каждого из нас. Җиңү парады башкалабыз Мәскәүнең Кызыл мәйданыннан турыдан-туры трансляциядан башланып китте. Россия президенты Владимир Путинның котлауыннан соң әлбәттә ил буенча игълан ителгән 1 минут тынлыкка кушылды. Колабыздагы парадта катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хабетдинова сәламләде. Әлмәтлеләрне Татарстан рәисе исеменнән республиканың җир һәм милек мөнәсәбәтләре министры Азат Кадыров котлады. Шәһәр һәм район хәрби комиссары Рустам Корников Россия Федерациясе обороны министрының бәйрәм буйрыгын укыды. Торжественный парад Победы открывает знаменная группа роты почетного караула. Ленин мәйданындагы җиңү парадын Россия Федерациясе Татарстан Республикасы дәүләт флагы һәм җиңү байрагы әйдәп барды. Артыннан ук Совет Социалистик Республикалар берлеге кораллы көчләренең 10 фронты штандарты. Тынлы оркестр башкаруында марш астында студентлар һәм укучылар, кадетлар, Әфганстан һәм Төньяк Кавказдагы сугыш хәрәкәтләрендә катнашучылар, Әлмәт яңгыт күзәтчелеге гарнизоны, полиция хезмәткәрләре, запастагы офицерлар һәм башкалар үтте. Гордость нашей великой страны. Их отвага, самоотверженность и преданность служению народу заслуживают самого глубокого уважения. Büyük Vatan Soğuşu başlanğıçta Әлмәт һәм Акташ хәрби комиссариатларыннан 18652 ир-егетне фронтка озаталар. Шуларның 8000-нән артыгы мәңгелеккә яукырларында ятып кала. Калганнарына исә сугыштан соңгы илебезне тергезеп, безгә бүгенге матур тормышны бүләк итеп насип була. Театралештерелгән тамаша милли горурлыгыбыз, тиңдәшсез батырлык һәм ныклы ихтияр символы булган җиңү көненә һәрберебезнең карашын чагылдырды. Бу азатлыгыбыз һәм бәйсезлегебез өчен гомерләрен курбан иткәннәр истәлегедә, Бөек Ватан сугышы ел язмасына мәңгелеккә кертелгән хәтердә. Это день победы, ворогам пропах. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Это радость. Тантаналы парадтан соң җиңү көненә программа калабызның бер юлы берничә ноктасында дәвам итте. Бөек Ватан сугышына багышланган күргәзмәләр, концерт мәйданчыклары, кыр хатлары, тематик остаханәләр булары барысы да шәһәрдә яшәүчеләр һәм кунаклар өчен оештырылган иде. Биредә үк Артсабантуй конкурс проектында катнашучыларның картиналары күргәзмәсе гастрофестиваль эшләде. Сүз Алса Әхмәтҗановга. Салкынча болытлы һава торышына карамастан Әлмәтлеләр 9 май парадыннан кайтып китәргә ашыкмадылар. Әлмәт буенча бүген берничә ноктада күргәзмәләр, театраль постановка, балалар өчен мастер-класслар әзерләнгән иде. Бүген монда килгән һәрбер кеше аеруча үз батырын хәтерендә тота. Театр ортында урнашкан сәхнәдән сугыш еллары җырлары, шигырьләре яңгырый һәм спектакльләрдән өзекләр күрсәтелә. Бу мәйданчыкта сугыш елларының ихлас, чын, җанлы шигырьләрен һәм җырларын кабат-кабат ишетергә теләүчеләр җыелган. Ә сәхнә янында Геройлар көннәре дип исемләнгән махсус хәрби операциясендә катнашучылар тормышының фотокүргәзмәсе урнашкан. Шулай ук Әлмәт районының ветеран эзләү отряды шул чордагы кораллар, кул гранатлары, винтовка, пехота көрәкләре һәм шул еллардагы башка предметларын тәкъдим итә. Бабайларыбызның батырлыгын онытмыйк. Бу көн безнең өчен мәңгелек хәтерлек. Призывной пункт «Землянка» Сәләм Әлмәттән интерактив фотозоналары быел да Бош почта территориясендә урнашкан. Монда шулай ук Бөек Ватан сугышында катнашучыларга, концлагерь тоткыннарына, блокадада алынучыларга багышланган аллеядан үтәргә була иде. Әлеге интерактив мәйданчыкларны Туган якны өйрәнү музее, аның филиаллары, шулай ук Габдрахман авылы тарихы музее хезмәткәрләре оештырган. Монда һәркем сугыш еллары атмосферасына үтеп кирип хатта яза алды. Бүгенге безнең фотозонада фотога төшкән өлкән апалар һәм абыйлар инде үзләренең таныш предметларны күреп, алар берне искә алып, үзләренең балачаклары, мәсәлән, шул ук Шабаттан алыйк инде менә элек бит ни Шабатада да йөргәннәр. Шул ук менә сөлгеләрне күреп, аларның ниндидер менә үзләренең яшьлекләрен
сагынып исләренә төшереп, фотога төшеп, безнең белән сөйләшеп чыгып китәләр. Шул ук вакытта Каракүз скверында концерт программасы бара. Сәхнәдә Браво Әлмәт, Сандугач Сорар Илем, фестиваль талантов лауреатлары чыгыш ясый. Биредә үк интерактив мәйданчыклар эшли. Кыр кухнясы һәм ретро техника күргәзмәсе бара. Вообще, в целом, в Альметьевске, да, в этом плане. Әлмәттә һәрвакыт чаралар бик оешкан төстә үтә. Без һәр ел саен монда килергә тырышабыз. Әниябезне дә алып киләбез. Монда безгә бик ошый. Кругом мама приезжает, то есть мы здесь постоянно гуляем, очень нравится. Соңгы елларда җиңү көненә багышланган программаның аерылгысыз өлеше ретро техника күргәзмәләре. Әлмәттә аларны 3 мәйданчыкта, Каракүз скверында, Югары нефть мәктәбе территориясендә һәм 8-нче миля клубында күрергә була иде. Быел балалар автопаркында тәкъдим ителде. Югары нефть мәктәбе территориясендә ретро машиналар күргәзмәсе дистәләгән техниканы бер урынга җыйды. Биредә чын хәрби машиналар да, соңрак җитештерелгән автомобильләр дә бар. Сугыш елларында алар солдатларны, йөкләрне, ярлыларны, медицина материалларын ташу өчен кулланылган. Бер сүз белән әйткәндә, дошманны җиңүдә зур роль уйнаган. В Альметьевске так все интересно. Монда хәрби атмосферага чуму үзе бер истәлек ул. Сугыш вакытында нинди машиналар булганын беләбез монда. Әлмәт бик яхшы әзерләнгән бәйрәмгә. Погрузиться в такую военную атмосферу, посмотреть, как вообще, какие машины были в то время. Әлеге күргәзмәдә ретро машиналарның нинди генә юк. Аларның һәрберсе сугыш вакытында эшләгән. Бу күргәзмә уникаль. Монда машинаны карап, укып кына түгел, анда утырып, тотып та карарга була. Балалар хәтта рулен дә әйләндереп карый ала. Сугыш елларындагы автопаркны карарга гаиләләр яшь балалар белән килделәр. Аларга ата-бабаларыбызның нинди машиналарда хезмәт иткәннәре һәм җиңү яулаганнары турында сөйләделәр һәм күрсәттеләр. Каракүз скверында балалар автопаркы оештырылган иде. Аны Әлмәтле Салават Нургуманов тәкъдим итте. Монда ул үз куллары белән ясаган мотоцикл, танк һәм хәрби машиналарын алып килгән иде. Через игры дети больше... Уеннар аша балалар бу хәрби теманы алар белән җитди сөйләшкәнгә караганда җиңелрәк кабул итәләр. Шуңа күрә аларга уен формасында күрсәтергә һәм аңлатырга кирәк дип уйлыйм. Менә бу балаларның йөзләрендә елмаю, аларның күзләренә карагач мине күбрәк рухандыра. Поэтому это меня больше вдохновляет. Ретро автомобильләр транспорт кына түгел, чын мәдәни экспонатлар. Һәр модель үзе барлыкка килгән заман рухын чагылдырган тарихны саклый. Җиңү көнендә ретро техниканы 8-нче миля картинг клубы территориясендә дә күрергә мөмкин иде. Биредә урнашкан борынгы автомобильләр үткәннәргә күченергә, истәлекләрне уятырга һәм үзенчәлекле дизайны һәм характеры белән сокланырга мөмкинлек бирде. Күргәзмәнең һәр ноктасында шәһәр халкы һәм кунаклары өчен тере тавыш һәм солдат боткасы әзерләнгән иде. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар Вактылуч, Әлмәт компаниясе. Җиңү көнен илебезнең һәр пешимагы, һәр торак пунктында бәйрәм иттеләр. Ут күршебез Азнакай районының гына да фронтка 16 меңнән артык кеше киткән. Аларның 8 меңнән артыгы яу кырында ятып калган. Безгә тынычлык бүләк иткән Азнакай каһарманнарын район халкы зур ихтирам белән искә алды. Тантаналы чарадан Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмир Шәрифуллина репортажы. 9 май бәйрәме мәңгелек ут янган җиңү мәйданында башланып китте. Биредә Бөек Ватан сугышы каһарманнарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Алга таба җиңү паркында билгесез солдат һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Илебез өчен иң кадерле, дәрәҗәле бәйрәмне тантана итәргә, каһарманнарны искә алырга олысы да, кечесе дә чыккан. Бу минем әни, бу минем бабай, аның әтисе була инде. Безнең бабай менә 41-нче елны сугышка кергәндә, 43-нче елны уже без вести пропавший. Без аның 3-нче ел нин табып, могиласын табып, Санкт-Петербург, Ленинград ине шул чагында братский могилада күмелгән ул. Аның исеме безнең вечный огоньда язылган, менә бабайның исеме. Сугышта бабай катнашты, Шугаипов Касым Шугаипович, әти сугышта катнашты, Шугаипов Нигмат Касимович. Бер абый, әнинең абыйсы һәлак булды, Харьков янында, шунда калды. Кабрын таба алмадык, барып эзләп тә караган идем. Бер абый кайтты, ни белә, аяксыз кайтты, инвалид булып.
Гарифуллин Хабибулла Загидулович. Ну, ауырлықлар тур нық келденде. Азнакайда җиңү көне истәлекле чаралар белән үрелеп бара. Шуның берсе генерал-майор Фатих Булатов истәлегенә стелла ачу тантанасы. Бәйрәм уңаеннан шәһәрнең Чатыртау арена спорт комплексы каршындагы мәйданда батырларның даны мәңгелек дип исемләнгән күргәзмәләр зонасы эшләде. Юбилейный стадионында бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган тантаналы чара узды. Бөек Ватан сугышына Азнакай районыннан барысы 16 мең кеше китә. Шуларның яртысы яу кырында ятып кала. Ни аяныш, бүген районда инде ветераннар калмады. Тик алар турында истәлекләр яши. Беркемдә бер нәрсә дә онытылмый. Балалар һәм үзешчәннәр катнашында театральләштерелгән күренеш, җырлы биюле чыгышларны халык яратып, дулкынланып, күз яшьләре аша карады, дәһшәтле елларны искә алды. Кешеләрне алып китеп бетерделәр. Урамда бер-ике гарип бер-ике кеше калды инде. Аннары җиденче классны бетергән. Топтылар да тракторга укыттылар. Эвакуация белән килгән урыс абыебыз әйбәтләп укытты да, җиденче класс баласын трактор белән чыгарып җибәрделәр. Оннан тракторда эшләдек. Шулай үтте гомер. Мин әтине гел белмим инде. 7 айлык калганмын мин. Әйе, әти сугыштан кайтмады. Әйе, әнигә бик авыр булды. 5 бала, 5 яны ялгыз калды әни. Әни үлде инде хәзер менә 20 ел. Әтине күргәсмәдем. Әнигә авыр булды инде. Кичке якта Азнакайлыларга Татарстан Республикасы һәм Башкортстан Республикасының атказанган артисты Иркә катнашында концерт программасы күрсәтелде. Бөек җиңү бәйрәменең кульминацион мизгелләре бәйрәм салюты булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.